Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнен милаем хатын-кыз Халида Бариевна Ягудина каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны бер туган энесе Рафат Бариевич, тормыш иптәше Наҗия Абдулхаковна, Равил Бариевич һәм Лилия Раисовна, Хамдия Бариевна һәм Илдар Абдулхакович бала оныклары белән, кызы Розалия, улы Денислам, улы Ринат гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Җәй башлануга, аңа тагын да аеруча ям һәм тәм өстәп, безнең өчен бик кадерле булган әниебез урынына калган апабыз Урта Терешка авылында якты дөньяга аваз салган. Тырыш гаиләдә матур тәрбия алып, үзеннән соң туган эне-сеңеле өчен үрнәккә куярлык апа булып, матур буй кыз булып җитешә. Мәктәптә үзенең булдыклы, тырыш икәнен күрсәтеп, бары яхшы билгеләргә генә тәмамлап, үзенең гомерлек һөнәрен сайлап алып, педагогия институтын тәмамлый. Үз сайлавына тугрылыклы калып, бар гомерен балаларга белем, тәрбия бирүгә багышлап, Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбендә лаеклы ялга чыкканчы намуслы хезмәт куя. Апабыз профессиональ яктан да бик югары дәрәҗәле белгеч. Аның артында бехисап җиңү яулаган бәйгеләр, төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары, почет грамоталары да. Иң югары бәяләү дип билгеле ул әти-әниләр һәм укучылар тарафыннан хөрмәт күрү дип саный. Инде күптән укып чыккан укучылары бүген улыгаеп аны һаман да бәйрәмнәр белән котларга, я булмаса былай гына аралашырга дип тә шалтыратып куялар. Апабыз әни буларак та бу тормышта олы хәрефтән санала. Үзе сыман матур ул, күркәм кыз үстереп, бүген инде оныгы Денислам өчен ягымлы әбекәй булып яши ала. Без аның өчен бик шатланабыз. Туганлык ягына килгәндә ул бер генә дә безне онытмыйча, һәр вакыт беренче булып шатлыкларыбызга сөенеп, авыр чакларыбызда ярдәм кулы сузарга хәзер торып яши. Бүгенге көндә апабыз Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, изге гамәлләр кылып яшәргә тырыша. Без бу адымнары эчендә бик куанып, горурланып торабыз. Безгә бар яклап та үрнәк булганы өчен бик шатланабыз. Без сине нык яратабыз һәм ешрак кунакка килүегезне көтеп калабыз. Сабыр җанлы апабыз, кадерлебез безнең. Синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата олы мәхәббәтең һәр эшеңнән, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсак, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең, рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул кадәр сиңа исәнлек. Нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәр бәхетләр телибез. Сагыну сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Кайчак барсак, киң күңелең белән каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә бүләк итәр идек һавадагы йолдыз айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанычлы озын гомер сиңа телибез. Апабыз, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, җәйге кояш сиңа җылы елмая, назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет кыя. Килер көзләр озакламый, алда көтә гомерләр, синең хөрмәткә сайрарга сандугачылар килделәр. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар, әле ярый әти-әни, безгә сине туганнар. Хөрмәтле Халида Бариевна, туган якларыгыздан сезгә бүләк буларак җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Gitmeslik gidip gideyim. Ütken inedi olga qarap, Üter yolunu matur öteyek. Ömürlerini ölmez jır iteyek. Ütkenmeslik gidip gideyik.